Капка төбендә кичке уен, Хөмәйрә кунаклар дәшә. Олы язда шушы исемдә зур бәйрәм булып узды. Халкыбызның милли традицияләрен дәвам итү, гырыф-гадәтләрне яңадан кайтару максатыннан оештырылган бәйрәмгә һәркем теләп килде. Капка төбендә кичке уен, Хөмәйрә кунаклар дәшә. Олы язда шушы исемдә зур бәйрәм булып узды. Халкыбызның милли традицияләрен дәвам итү, гырыф-гадәтләрен яңадан кайтару максатыннан оештырылган бу чара һәркемнең күңеленә хуш килде. Әнә шулай, урамнан гармоннарга кушылып, җырлап киләләр умырзаялылар. Аларны Хөмәйрә апа белән Миннәхмәт абый Галиуллиннар үз капка төпләрендә каршыла. Бүген кич утыру булачак. Хәерле кич, хөрмәтле авылдашлар, дуслар, туганнар, килгән кунаклар. Сез беләсез, республика күләмендә безнең 2023 ел милли мәдәният һәм гырыф-гадәтләр елы итеп кабул ителде. Менә шушы уңайдан миңа мәдәният йорты директоры килде, мөрәҗәгать итте. Хөмәйрә апай, әйдә сездә капка төбе бәйрәме үткәрергә әле диде инде. Шуннан соң мин дә инде ярар, бигәбәт үткәрербез бергә дип, аңа ризалык бирдем. Ылыяз халкы бик эшчән, бик тырыш, бик бердәм халык. Без халык белән бердәм булдык. Әгәр дә бергә эшләмәсәк, бердәм булмасак, мондай эшләр, мондай чараларны үткәрә алмаган булыр иде. Бик зур итеп рәхмәт һәр барчагызга. Менә килдегез, бәйрәм күңелле булыр. Дәртле җырлар, күңелле биюләр белән бәйрәм дәвам итте. Бармаклы да уйнадылар. Салиям сине сөям, ләкин син риза түгел, ләкин син риза түгел. Үләргә риза булсам да, ташларга риза түгел. Бер бармак китте, Аллага шөкер. Сары сандык эшләрендә сарымай йөридиләр, сарымай йөридиләр. Әйдә дустым, каушыр инде, барыбер йөридиләр. Гөлбану да читтә калмады. Үз чиратын көтеп торган серле сандык эшенә салынган яңа бәрәңге дә үз хуҗасы кулына күчте. Яңа бәрәңге. Батаган чырып алабыз. Яңа бәрәңге. Бәрәңгене күрмәй каласыз бит сандык эчендәге. Бәрәңге чыкты сандык эченнән. Галош киеп тә йөгерде Олы язлылар. Халык тирә күрше авыллардан да күп җыелган иде. Мондый кичке уеннарны татар халкы гомер-гомергә яраткан, үз иткән. Менә шушы Улыяз авылында шушындый матур бәйрәм буласын ишеттем дә, мин дә шушы бәйрәмгә килергә булдым әле. Әле моңа Сапар районында мондый бәйрәмнәр булганы юк иде. Алла бирсә, шушы бәйрәмне карап кайтканнан соң лесхозда, үзебездә Алла бирсә шушы бәйрәмне үткәрергә дип торам. Дөрестән дә безнең Улыяз авылында, мәктәп урамында Галиуллиннар капка төбендә бик күңелле, бик үзенчәлекле милли капка төбендә очрашу бәйрәме бара. Шулай бит? Бик күңелле бәйрәм. Безне хөрмәт итеп, тирә-юньнән авылдашлар, кунаклар бик күп кайтканнар. Бу бәйрәмнәр дәвамлы булсын ие. Нишәтәбез? Җырлатабыз. Менә безнең авылдашларыбыз күрсәткән шушы милли йоланы балалар да күреп үссеннәр һәм барыбыз да сәламәт булып, киләсе елларда да шушындый бәйрәмнәрне капка төпләрендә уздырырга язсын. Без әкренләп кенә үзешчән сәнгатькә тартылдык. Менә миңа ул вакытта 10 яшьләр булгандыр инде. Менә безнең шушы коллектив, Аллага шөкер, бөтенебездә исән саулар.
әлегә хәтле бик матур итеп Хөмәйрә апайның киңәшләрен тыңлап, фикерләрен ишетеп, аның белән киңәшләшеп бүгенге көндә дәген бик матур итеп, иҗат итеп, матур итеп яшәп ятабыз. Минафат абыйга тоже бик зур итеп рәхмәт. Минафат абый ул клубта һәрвакыт тәртипне саклады. Бик матур итеп менә гаиләләр кордылар, балалар үстерделәр, үзләре шикелле тәрбияле. Бөтенесе рәхмәт аларга менә бүген кичәне дә аларга бу инде мәшәкать булды, күңелле мәшәкать ул. Аларның барлык семьячларына барыбызның исемнән зур рәхмәт әйтик әле. Тәрбияле гаиләдә үскәнгә безнең энҗе гел яхшылык эшләп тора, бигрәк самими инде. Килен булып төшкәнеңә үтсә дә хайран еллар. Хак Тәгалә үзе язган сиңа бәхетле юллар. Килгән гаиләңдә сине яраталар, зурлыйлар. Энҗе белән иләр якты, безнең кояш ул диләр. Кайлардан тап булды сиңа бу киң күңелле ирек. Bir kişini ayırmışa kıla ol gel igelik. Balalarınız da sizin özünüz çok şefkatli, eti eni terbiyesi, bulunuz gel rahmetli. Encinin de tuğan günü, fakta kilip 45. Rahmet sana bizlerini de görüp yürgenin bir iş. Özünüz gemini bilen koytsun bu izgilikler. Biz dilimiz şen köngülden par kanat tigizlikler. Умырзая фольклор ансамбле әгъзалары бик матур итеп җырлыйлар. Мәзәкләр сөйлиләр, шигырьләр укыйлар, гомумән күңелле ял итәләр. Алар янәшәсендә 5 баянчы. Бер авылда 5 баянчы булу бу бик зур бәхет эше. Авылларда бит хәзер гармончыларны чыра яндырып та табып булмый. Бу яктан ылъязылар бик бәхетле. Ылъяз авыл мәдәният йорты җитәкчесе Раилә Закирова үз дигәненә ирешә торган кеше. Халык белән уртак тел табып, кызыклы, матур кичәләр, бәйрәмнәр үткәрә ул. Алга таба иң ире бәрәңге конкурсы оештырырга уйлыйбыз ди. Кичке иңгердә авыл өстенә җыр агыла. Бәхет, шатлык җыры ул.